Габдрахман Минский. Язның беренче көне. Яшьлеккә тынгысызлык хас диләр. Ул, ягъни яшьлек, зур тормыш юлына аяк басканда, юлдашка әнә шул тынгысызлыкны сайлый. Гел эзләнә, актарына, нәрсәгә булса да омтыла, барысын да белергә, барысын да башына сыйдырырга ашкына, кызыксына, дәртләнә, тәвәккәллек итә. Кыскасы, рәхәт кенә яши алмый. Мондыйлар күп хәлләрдә башка берәүләргә, бигрәк тә рәхәт яшәүне үзләренә тормыш кагыйдәсе итеп алучыларга бимаза җан булып күренә. Әлеге шул башка берәүләр дигәннәребез мондыйлар турында көлеп сөйли. Хәтта кайбер җитдирәк күренергә тырышкан абзыйлар нинди тынгысыз җан иясе бу дип ачуланырга да үзләрен хаклы саный. Авылга килеп эшли башлавына 60 көн узмагандыр, Әминә турында да шулай сөйләүчеләр табылды. Булай сөйләүчеләр күбрәк бары тик үз эшләрен генә белеп, үз дөньяларында, бүлмәләрендә бикләнеп ятучылар иде. Чынлап та Әминә һич тынгылык белмәде. Мәктәптәге санитария кагыйдәләре белән танышып чыкты. Яңа докторның мәктәпкә килеп, аның ичке тәртибе белән кызыксынуы, антисанитария күренешләрен бетерүдә булышырга әзер торуы мәктәп директоры Сабировка бик ошады. Әминә балаларның үз киемнәре караңгы чоланда өелеп ятуына каршы булды. Мондый хәлнең совет мәктәбе өчен килешмәвен әйтеп, кием элгеч җайларга, тәрәзәләргә форточкалар ясарга кушты. Сабиров шул ук көнне районга шалтыратып, докторның акт төзиячәген әйтте. Ранодан Җамалы ягайга шалтыратып, мәктәпкә булышу турында тагын бер кат исенә төшерделәр. Әминә колхоз фермасына да барып чыкты. Кичен бу турыда зоотехник Әгъләмов Җамалы ябыйга бик кәефләнеп үзе сөйләп бирде. Менә бит ул, гади генә нәрсә. Ә кайчагында шуны онытып куябыз. Сыер савучыларның куллары хирург кулыдай пөхтә, йомшак булырга тиеш ди. Дөрес әйтә. Ә без сыерның сөте телендә дибез дә. Бетте китте. Юк, сыерның сөте савучының кулында да ул. Әйе. Ә безнең куллар катып беткән. Чөнки сыер җиленендә көрәк сабында бер ук кул белән тотабыз. Җамалы ягай башын чайкап көлеп куйды. Бу аның гаҗәпләнүе иде. Син бигрәк тагы. Әллә сыер савучыларга көрәк сабы тотар өчен башка куллар асып куяр идеңме? Нишләп башка куллар? Бер нинди дә башка куллар кирәкми. Шул ук кулларны саклар өчен фермадагыларга бияләй бирергә кирәк. Бияләй? Җамалы ягай гаҗәпләнергә дә, гаҗәпләнмәскә дә белмәде. Бик тә гади нәрсә бит. Ничек моңа кадәр башка килмәгән? Әминә уку өендә дә булган. Сәламәт көн күреш турында лозунглар язарга киңәш биреп, текстын төзүгә дә катнашкан. Сильпо кибетенә дә кирип чыккан. Кибетне закусочныйга әйләндермәгез дигән. Үз иркенә эш итеп, тегесен майлап, монысын җайлап өйрәнгән кибетче башта гайрәт чәчкән. Нишләрсең, асарсыңмы? Ул чагында миңа үпкәләмәгез, дигән доктор. Нишләтер идең үпкәләтерлек? Кибетне яптырыр идеңме? Кибеткә бер ни булмас. Кибет үз урынында калыр, дигән доктор. Тегесе бер юлы аңлаган. Бәхәс шып киселгән. Кыскасы, яңа докторның Ташлытаудагы беренче көннәре кайберәүләрнең тын бакчаларында җил йөрмә истереп алды. Бу турыда эш белән районга барып чыккач, Әминәгә районның баш врачы Ольга Андреевна да әйтте. Колхоз тормышына якын торып эшләүегез яхшы әлбәттә. Югыйсә бездә минем эшем түгел диләр дә, кабинетларында утырудан башканы белмиләр.
Елга 2-3 килгән бәйрәмдә стена газеталарына мәкалә язудан да качалар. Олы яшьтәге тәҗрибәле доктордан хоплау ишетү Әминәнең күңелен күтәрде. Ольга Андреевнаның үткен күзләре кыздагы бу кичерешне тиз күрде. Сез әле яшь врач. Онытмагыз, бер мин генә түгел. Бик күпләр сезгә шулай яшь врач дип караячак. Шул күпләр арасында шанмаганы, шикләнүчесе дә табылыр. Сезнең бурыч көн сайын, сәгать сайын, минут сайын халык ышанычын казану, иң якын кешеләренә әйләнү. Ә моңа бары тик эш белән ирешеп була. Ишеттерделәр. Колхозчы Зарифулла им-томчы Гыйсми карчыгын куып чыгарган ди. Әминә Гыйсми карчыгы турында авылга килгән көнне Фәниядән ишетсә дә, әмма Ольга Андреевна сөйләгән кадәресен белми иде әле. Күрдеңме? Төп сәбәпче була торып та ишетмәгәнсең. Ә без читтә яшәп тә ишетәбез. Андый хәбәр тиз тарала, диде Ольга Андреевна, һәм сүзен ялгап алып китте. Әлбәттә, бу яхшы факт. 60 яшенә җиткән Зарифулла Гыйсми карчыгы кебек им-томчыны өеннән куып чыгара. Бу хәбәр бер Ташлытауда түгел, бөтен район авылларына яңгырар. Ләкин онытма, Гыйсми карчыгы ишеләр тиз генә бирешмәячәк. Алар сезнең кичкенә генә ялгышыгызны күзәтеп торачак. Менә ни өчен мин сезгә халык ышанычы турында сөйлим. Халык ышанса, сине үз итсә, 1000 Гыйсмиң куркыныч түгел. Хәзер аңладыгызмы инде? Чынлап та, нинди зур терәк, зур көч ул. Халык ышанычы врач өчен. Врач өчен генәмени? Тик бер нәрсәне онытырга ярамый. Гел исеңдә тотарга кирәк ул көчне. Бер генә минутка, бер генә секундка да онытмаска кирәк аны. Шул бөек көчне уйлый-уйлый, шундый хикмәтле бер көч янәшәсендә яшәп килүен бүген генә ачкан кеше кебек, Әминә Ташлытауга кайтып керүен сизми дә калды. Әнә аның медпункты. Бу иске йорт бүген аңа туган иедә якын күренде. Аннары пунктта аны тагын ниндидер бер шатлык та көтәдер төсле тоелды. Менә ул ашкынып атлый. Бармакларын бөгә-бөгә санап бара. Кайчан язды әле ул Шәрәфкә хат? Дүшәмбе көне иде бугай. Бүген шимбә. Димәк, дүшәмбедән дүшәмбегә 7 һәм тагы 1, 2, 3, 5 көн. Барысы 12 көн. Казанга хат барып, хат килү өчен 12 көн җитәдер бит. Җитә икән, хәзер ул ишекне ачып керүенә Бана тапасы «Доктор, менә сиңа хат» дип каршы алачак. Әминә тагы да ашыга төшеп атлый. Менә ул бусагага килеп баса. Ишекне ача һәм нәкъ ул хыялланганча Бана тапасы каршы чыга. «Доктор, менә сиңа хат бар». Хатның конверты маркасыз, авызы ябыштырылмаган. Башка хат булмадымы дип сорады Әминә. Һәм Бана тапаның җавабын да көтмичә кабинетына узды. Хатны Мадрид калдырып киткән икән. Киләсе ял көнгә сорау һәм җаваплар кичәсе булачак. Әминәне дә шунда катнашырга чакырганнар. Әминә Мадридның запискасын укыган бу минутларда район элемтә бүлеге мөдире Сәмигулла да кабинетында ялгызы калып, бүгенге почтада килгән бер хат белән мәшгуль иде. Элемтә бүлеге мөдиренең кулында Шәрәфнең Әминәгә язган җавап хаты. Хат кына мени аның кулында. Элемтә хуҗасының кулында көчле козырь да бар бүген. Тели икән шушы козырь белән ул бик тиз теге явызның авызын яба. Тели икән шушы минутта утка да яга ала ул аны. Йырткалап җилгә дә очырта ала. Тик нигә ярамаган эш эшләргә? Ул бит Әминә кебек башкаларга явызлык теләп йөргән кеше түгел. Ул шундый явызлык теләүчеләр белән кызыксынучы гына. Ә моның өчен хатны яндырма да, йыртып җилгә дә очырма. Ачып укы да.
кире иясенә тапшыр. Сәмигулланы Шәрәф хатындагы дилбегә буйлыгы фәлсәфә кызыксындырмады. Аннары аңлап та җиткермәде ул аны. Шулай хат өстеннән күз йөгертеп аңлар җирен эзли торгач, бердән күсе күргән мәчедәй сагайды ул. Һәм тын алмыйча укый да башлады. Хәбибне очраткансың икән. Элекке дус дип язгач, ни дием инде? Иске дус яңаның икесенә тора диләр бит. Синең өчен дә шулайрактыр әле. Хатыны сизмәсен тагы. Көнчелек шундый бер шир ул. Аның каршында без үзебез дә көчсез. Хәтта мин әйтер идем, күп очракта шул ширнең бацилла носительләре үзебез булабыз. Караны, син дә шуңа әйләнмә. Мин бу юлларны хатыңдагы хатыны белән таныштырды. Усал да, көнче дә кебек күренә дигән сүзләрне укыгач язуым. Әйе, дөрес әйтәсең. Узган дуслыкларны аңа белгертмәвегез яхшы булыр. Бу юлларны укыганда мәче үткен тырнакларын күсенең тәненә батыра башлаган иде инде. Аха, менә әкәмәт. Каян килеп чыкты сернең бер очы, диде ул шатлана барып. Әй, балдыз, эшләр хырты икән шул синең. Иреңнең зарплатасыннан гына түгел, үзеннән дә колак кагасың булай булгач. Сәмигулла бер вакытта да үз хәленнән бу тикле канәгать булганы юк иде. Аны барыннан да бигрәк Әминәдән үч алу юлы килеп чыгуы куандырды. Тик моны ничек эшләргә? Тукта, кайтсын әле ул өенә. Бүген шимбә бит. Кайтсын әле, кайтсын да 150-не салсын әле. Шуннан соң ничек эшләргә кирәклеге үзеннән үзе килеп чыгар. Коммунизмга колхозында сорау һәм җаваплар кичәсе уздыру фикере тикмәгә тумады. Халык тормышындагы шул көннәрнең вакыйгалары китереп чыгарды аны. Партияның январь пленумын лаеклы каршылауга багышлап уздырылган республика киңәшмәсеннән кайткан район җитәкчеләре бу зур мәсьәлә буенча җыелып сөйләшүне кирәк таптылар. Район киңәшмәсенә күп кеше чакырылды. Ташлытаудан колхоз председателе, ферма мөдире, бригадирлар, комсомол оешмасы секретаре һәм мәктәп директоры да бар иде. Киңәшмә чын мәгънәсендә эшлекле узды. Бу табигый иде. Киңәшмәдә чыгып сөйләүчеләр соңгы елда районда идеология эшенең артта калуын әйттеләр. Бу артта калуны район җитәкчеләренең яхшы белүен, белү генә түгел, шуның белән килешеп яшәүләрен тәнкыйть иттеләр. Район колхозлары киләчәккә карап түгел, күбрәк агымдагы эшләр белән шөгыльләнәләр. Ил тормышындагы берсеннән-берсе әһәмиятле вакыйгаларны соңга калып беләләр. Мондый хәлнең төп сәбәпләре дә ачылды. Идеология фронты солдатларын, пропагандистларны, район интеллигенциясын колхозларга һәр төрле белешмәләр, сводкалар, доклад-отчетларга материал җыеп кайту өчен җибәрү гадәткә кереп киткән. Киңәшмәдә катнашучылар районның колхозчы тавышы газетасы редакторы башыннан кичкән фактны мисал итеп сөйләделәр. Авыл хуҗалыгы эшләрендә тәҗрибәсе аз булуына да карамастан, бу редакторны массаны күтәр, оештыр һәм җиңүләргә өндә дип колхозлардан бер дә кайтармыйлар икән. Газета чыгаруны райкомның оештыру бүлеге мөдиренә тапшыралар. Басма газета түгел, стена газетасында чыгарып күрмәгән бу иптәш аптырап тормый. Аптырап торырлык вакытмыни хәзер. Шуннан соң колхозчы тавышы битләрен Казаннан 2-3 көн узгач алынган газета битләрендәге мәкаләләр, указлар, телеграммалар белән тутыра. Шуның өстенә әле газета чыгаруның мәшәкате зурдыр дип уйлый идем, ансат икән дип тә лаф ура. Киңәшмәнең тагы бер ягын әйтеп узарга кирәк. Ташлытау колхозы һәм председателе Җамалы ягай турында моңарчы булмаган тәнкыйть яңгырады. Бу юлы инде колхоздагы хәлләр турында сөйләгәндә залда күңелле җанлану күренмәде. Хәтта обком вәкиле вакыйгасы һәм шуңа бәйләнешле клубның ачылу факты турында сөйләгәндә залда көлүләр урынына күбрәк борчылу сизелде. Менә ни өчен Ташлытаулылар
Бу киңәшмәдән үзләре дә бик борчылып чыктылар. Ә инде кайтырга дип олы юлга да төшкәч, бердән бәхәс кабынып китте. Әле дә булса тәнкыйть көченнән айный алмаган Җамалый агай башын чайкап куйды. Ничек тиз ишетелә дигән шундый хәлләре? Нинди хәлләр? Клуб белән булган хәлне әйтәм. Аны әйтәсеңмени? Ишетелә ул. Яхшы эшләр тиз ишетелә, диде Хәбиб. Һәм терсәге белән Мадридка төртте. Янәсе карыйк, ни дияр бу кеше? Яхшы эшләр дигәч тә, клубта утырып кына колхоз эшен алга җибәреп булмый инде анысы. Ишеттеңме нәрсә диләр? Барлык культура пропаганда эшен колхозның көндәлек тормышына бәйләп алып барырга кирәк диләр. Колхоз тормышы клубта гына узмый ул. Анысын күптән ишеткән инде без, диде Хәбиб. Бу сүзләрдә син дә ишет менә дигән тавыш яңгырый иде. Җамалый агай бу тавышны тиз ишетте. Һәм бәхәснең үз файдасына булмаячагын сизгәч, сүзне икенчегә борды. Нәрсәдән башлыйбыз соң эшне, иптәшләр? Менә шул турыда сөйләгез сез. Ату киңәшмәдән соң аны һәркем герой. Миндә бер бик интересный фикер туды әле, Җамалый агай, диде Мадрид шундый сорауны көткән төсле итеп. Безгә, минемчә, иң элек авыл халкының олысыннан алып кечесенә тикле нинди теләкләр, нинди таләпләр белән яшәвен өйрәнергә кирәк. Җамалый агайга Мадридның бу сүзләре сәер дә, шул ук вакытта бер катлы булып та ишетелде. Ул комсомол оешмасы секретарының мондый фикерне уйлап табуын һәм шуны интересный дип һаваланып әйтүен аның яшьлегенә, әле чыгып бетмәгән балалыгына хас сыйфат дип карады. Өйрәнергә дисеңме? Кызык кеше син, Мадрид. Нәрсәсен өйрәнәсең аның? Мәктәп сабагы түгел ул сиңа, җаным, өйрәнергә. Колхозчыларның нинди теләкләр белән яшәвен газета битләрендә укып бармыйсыңмыни? Радиодан ишетмисеңмени? Коммунизмга бару теләкләре белән яши хәзер безнең халык. Белдеңме? Беләбез лә анысын, диде Мадрид. Иң гади хакыйкатьне аңлатуларына кәефе бозылды егетнең. Ул турыда әйтмим мин. Әле генә әйттең ич. Әйтсәм, мин бүтәнне әйтергә теләдем. Югыйсә, коммунизм төзүне җәелдереп җибәрүебез Советлар Союзы гына түгел. Дөнья күләмендәге факт ул бүгенгесе көнне. Партия программасында, съезды карарларында язылган, диде Мадрид. Мин әйтәсе фикер менә шул. Коммунизмны төзүдә безнең Ташлытаулылар практически ничегрәк катнашырга уйлыйлар икән. Мадридның яшь әтәчтәй гайрәтләнеп, үз-үзеннән бик риза кыяфәттә сөйләп килүен күзәтеп барган Җамалый агай егетнең бу җавабыннан рәхәтләнеп бер көлде. Ну, Мадрид, сине райком секретаре үзе тыңлап торса, нәрсә дияр иде икән? Нәрсә дисен? Правильно говоришь, товарищ комсомолец, дияр. Шулак димәсә. Мадрид бердән кабынды. Кызык син, Җамалый агай. Инде җаным кызык булмыйча, гаҗәп әкәмәт сүзләр сөйлисең бит син. Син нәрсә? Безнең коммунизм төзүдә практик катнашуыбызны ничек аңлыйсың? Ташлытау клубында уздырылачак сорау һәм җаваплар кичәсенең нигезендә әнә шул сорау торды. Кичәгә авылның барлык эш кешеләрен чакырырга һәм җаваплар бирү кебек җаваплы эшне активка тапшырырга, шул җөмләдән авылда яхшы аты белән исеме тарала барган доктор Әминәне дә катнаштырырга дигән фикергә килделәр. Сәмигулла хатны башта хатынына күрсәтеп, Хәбибрахман белән Әминә арасындагы йөрәк серләрен Зәмзәмиягә хатыны аркылы җиткерү планын корса да, кайтып, гадәте буенча пилмән алды 150-сен түнтәргәч, гайрәт кирип китте үзенә. Сыйыкча ярдәмендә кергән гайрәт белән кеше әллә ниләр эшләп ташларга әзер. Шуңа күрә кызыл күргән күркәдәй кабарынган Сәмигулла әлеге уеннан кайтты да, аш әзер булганчы үзе барып, Зәмзәмиянең күңеленә вәсвәсә салырга ашыкты.
Аннары шул кадәресе дә бар бит әле. Эшне озын-озак сузарга ярамый. Конвертта Казан почтасының да, район элемтә бүлегенең дә айын числосын күрсәткән штемпельләре бар. Димәк, хат үз иясе кулына соңламый тапшырылырга тиеш. 150 өстенә икенче 150-не өстәгәч, гайрәте икеләтә арткан Сәмигулла: "Бажайга йомышым бар. Ашыңны өлгертә тор, хәзер кайтам", дип чыгып китте. Юл буе ул әлекне ничегрәк һәм кай тирәдәнрәк башлау планын корып барды. Зәмзәмиягә сөйлисе сүзләрен, роль өйрәнүче артист кебек, авыз эченнән кабатлый барды. Иң элек әлбәттә инде ул Зәмзәмиягә читләтеп кенә әйтеп алыр: "Янәсе син, балдыз, Хәбиб Рахманның анысын-монысын сизмисеңме? Тегесе әлбәттә инде бәбәген шекрәйтеп, зәһәр шәшәрдә итеп аңа карар. Нәрсә булган тагы?" "Нәрсә булсын", дияр Сәмигулла тыныч күренергә тырышып. "Булган инде. Казаннан яңа доктор килүе тикмәгә түгел икән. Тамыры тирән икән ул эшнең", дияр. Шуннан соң инде Зәмзәмия җизнәсенең шулай салгач шаярту гадәтен белгәнгә күрә, бер тузынып алыр. "Әй китсәнә, җизни, мине үртәмәсәң, мөгез чыгар дип уйлыйсыңмы әллә", дияр. "Юк", дияр җизнәсе. "Мондый эшләр белән шаярмыйлар. Ышанмыйсыңмы? Менә, пожалуйста", дияр. Һәм шалт кесәдән хатны. Үз роленә кергән Сәмигулла хатны чыгарып күрсәтү өчен кесәсенә тыгылды. Икенче кесәсенә тыгылды. Түш кесәсеннән карады. Менә кәмәт. Кая куйды соң ул хатны? Уйлана торгач, үзенең ничек өенә кайтып керүен хәтерләде. Кулында нәрсә бар иде соң әле аның? Авыл уку өенә килгән чаян. Хәтерләде. Хатны ул шул чаян журналы эченә куйган иде бит. Ох, хәерсез, алырга онытып чыккан бит. Нишләргә? Хатсыз гына барып сөйләсәң ышанмас. Аннары кызыгы да булмый аның. Менә хаттагы сүзләрне укыгач, ничек дигән әле? Онытты бит хаттагы сүзләрне. Шу, тиз генә кайтып, хатны алып чыксын әле ул. "Әни, әти кайттымы ни?" диде ишектән керешли Тәнзилә, тегү машинасы кырыендагы яңа чаян журналын күреп. "Кайтты, хәзер ашым өлгерә. Артык бер яры чыгасы булма", диде әнисе. Тәнзилә яңа чаянны карамакчы булып кулына алды. Шул чакны шып итеп идәнгә бер конверт төште. Тәнзилә конвертны күтәрде һәм ижекләп адресын укып чыкты. Доктор апа хаты иш бу", диде ул сөенеп. "Әти алып кайткандыр әле. Үзем илтеп сөенчесен алыймчы." Кызчыкның яраткан доктор апасын куандыру өчен хатны алып чыгып китүен әниләре абайламый калды. Ашыгып Сәмигулла кайтып керде. Керде дә чаян журналының битләрен берәм-берәм ачып карап чыкты. Хат табылмады. Ары бәрелде, бире сугылды, хат күренмәде. Бик таптырагач, тагы бер кат кесәләрен капшап чыкты. Хат табылмады. "Бер хат күрмәдеңме?" дип хатыныннан сорамакчы иде. Почтальон булып эшләгән чагында хатлар югалту вакыйгасын хәтерләп, һәм хатынының уйлап та тормастан "Тагы түгеп чәчеп калдырдыңмы кеше хатларын?" дип бәйләнәсен алдан сизгәч, бу турыда авыз ачмаска булды. Сәмигулла кайгыга төште. "Әйе, булай булгач, тагы хат югалган булып чыга лабаса. Ярыйла берәрсе табып, адресы буенча докторга илтеп тапшырса. Әгәр табылмаса, хат иясе таптырып жалобы язса, тикшерсәләр, менә шайтан алгыры кайдан уйлап чыгарды әле бу җәнҗаллы эшне. Хәзер Сәмигуллада Зәмзәмияне котырту кайгысы түгел, үз кайгысы көчәйде. 300 грамм белән ярый суык сөрөмләнгән акылы аңа хат турында бер кемгә ләммим димичә эштән тынарга киңәш итте. Шуннан соң кикереге шингән Сәмигулла көтмәгәндә килеп чыккан бу бәләне онытыр өчен
Шешә төбендәгене дә бушатып сәкегә сузылды да, түшәмгә карап уйлана торгач, гырылдап, йоклап та китте. Ташлытау авылы клубына бер вакытта да бу тикле халык җыелганы юк иде әле. Кичәне мәктәп директоры Сабиров ачты. Ул кичәнең 2 бүлектән торачагын, беренче бүлектә сорауларга җаваплар, икенче бүлегендә драма түгәрәге тарафыннан спектакль куелачагын әйткәч, зал гөр килеп кул чапты. Аннары сорауларга җавап бирәсе кешеләр сәхнәгә чакырылды. Сәхнәгә колхоз председателе Җамалы Ягай, врач Әминә Саттарова, колхоз оешмасы секретаре Мадрид, ферма мөдире Зиннуров, партгруппа секретаре Затехник Әгъләмов чыгып утырды. Кичәнең председателен сайладылар. Председатель итеп сайланган Хәбиб Рахман үз урынына менеп утыргач, беренче бүлек башланып китте. Кемдә нинди сораулар бар, җәмәгать? Сорауы булган кеше кулын күтәрә, аннары торып үзенең сорауын бирә. Теләгән кеше сорауын язма рәвештә дә бирә ала, дип аңлатты председатель. Беренче кул күтәреп сорау бирүче табылмыйча торды. Хәбиб Рахман тагы залга мөрәҗәгать итте. Сорауларыгызны көтәбез. Я, кем башлый? Залдагылар шышын-пышын килеп, бер-берсен кыстадылар. Зарифулла агай, әллә үзең пашинлап җибәрәсеңме? Диде картның активлыгын белгән Хәбиб Рахман. Зарифулла агай урыныннан торды. Минем сорау бар барында. Шатып бетерерсез микән? Залда көлешеп алдылар. Шатырлык булса шатырбыз, диде Җамалы агай. Менә син җавап бир инде алайса, Җамалы кырдаш. Ни өчен безнең колхоз? Зарифулла агай әйтәсе фикрен сүз сайлаган төсле әйтә алмыйча торгач та, булай диде. Артка китә дисәң, дөрес булмас. Алга да китә алмый. Зал тынып калды. Сәхнәдәге җавап бирүчеләр дә мондый сорауны көтмәгән төсле бер мәл сүзсез тордылар. Җамалы агай тыныч күренергә тырышып, елмаерга теләде. Әмма теләгән елмаю килеп чыкмады. Хәбиб Рахман аңа җавап өчен сүз сиңа, әйдә көттермә дигәндәй ымлады. Колхоз председателе утырган урыннан гына үзе Зарифулла агайга сорау бирде. Син белмисеңмени? Мин беләм дә бит. Син дә беләсең микән дип соравым иде. Зал картның җавабы белән килешкән төсле җанланды. Җамалы агай урыныннан торды. Ярый, диде ул. Сорауы бирелгән икән, җавабын да бирик алайса. Җавап кыска минем. 2 сүз. Эшли алмыйбыз дип, гөнаһыгызга калыр хәлем юк. Ну әйтергә кирәк, все же тиешенчә эшләмибез. Аннары яшереп торасы түгел. Техникада җитенкерәми безнең. Сез беләсез, колхоз эшен хәзер техника хәл итә. Әйе. Самоход комбайн кирәкме безгә? Кирәк. Тагы 1-2 ДТ-58 кирәкме? Кирәк. Алар юк. Менә шуның өчен артка да чикмибез, алга да китмибез. Алгы рәттә утырган бригадир Хәнәфи кул күтәрде. Минем сорау Зарифулла агайга иде. Колхозның алга китмәвен ул үзе ничек аңлатыр иде икән? Зал баягыдан көчлерәк җанланды. Бу сорау барысында хәтта колхоз председателенең үзен дә кызыксындырды. Зарифулла агай сүзен башлады. Җамалы кырдаш, җавапны бик үк точно биреп җиткермәде. Тиешенчә эшләмибез, диде ул. Бу дөрес тә түгел. Ничек була инде ул? Дип кычкырды берәү залдан. Ничек була дисезме? Зарифулла агай урыныннан торды. Дөрес, анысы тиешенчә, ягъни борынгылар әйткәнчә, бил бөгеп, тир түгеп эшләү җитенкерәми безнең колхозда. Монысын барыбыз да белә. Шуны да белергә кирәк. Заманалар хәзер
Борынгылар әйткәннән бик алга китеп барды бит әле. Техника заманы дибез. Әйе, менә Җамалый кордаш та шуны әйтә. Бөтен эшне хәзер ди, техника хәл итә ди. Алайса, сорыйм мин хәзер сездән. Кешеләрне кая куясыз? Техникасы янында аның кешесе дә кирәк, Җамалый. Сиңа нә ничек икән? Дата кирәк тә, мата кирәк. Булган техниканы ничек файдаланабыз? Дәшмисезме? Эшләмибез түгел, эшлибез. Дөрес анысы. Ничек эшлибез дип сорыйм мин сездән. Үзем җавабын да бирәм. Дәрт белән эшләмибез. Әйе, янып эшләү юк бездә. Хаклык йөзеннән үз малаемнан башлыйм. Ни сәбәптән ул борын төбендәге үз колхозында икмәк үстермичә, артыста шофер булып машина куарга тиеш. Бу булды бер. Сукса тимер эзәрлек Сәмигулла ни сәбәптән хатын кызы артыннан йөрергә тиеш. Бу булды ике. Арткы рәтләрдән кемдер әллә хатын кызышы дип каршы төшә башлаган иде. Зарифулла агай аңа сөйләргә дә бирмәде. Хатын кызның нинди эш башкаруын яхшы беләбез. Син мине алай бик ансат кына бинаватларга ашыкма. Әйе, ярак түгел әнә Ширмешән буе колхозының бер сыер савучысын китапка басып та чыгарганнар. Шундый китапка язарлык хатын кызышы да бар безнең илдә, җәмәгать. Залның яшьләр утырган ягы гөрләшеп кул чапты. Зарифулла агайга гайрәт керде. Мин нәрсә әйтмәкче булам? Мин шуны әйтмәкче булам. Сәмигулла эшлисе эшне минем быел 10-ны бетерәчәк кызым Фәния дә эшли ала. Әнә секретарьлары, диде ул Мадридка күрсәтеп. Әйтсен дөрес булмаса. Дөрес, дип кычкырды Мадрид. Дөрес дисең икән, Мадрид улым. Сиңа да бер киңәшем бар. Сүзем юк. Әйбәт егет син. Яшьләрне дә йөртә беләсең. Клубта да гөрлисез. Үсеп тә җиттең инде әнә. Югыйсә, бәпкә чагыңны да беләм бит мин синең. Ничек булыр иде икән, мин әйтәм. Сиңа бер бригад төзеп, коммунистическийга әйләндергәндә. Зал умарта ясыдай мыш килде. Берәүләр хуплады моны, икенчеләр ашыкмады. Өченчеләр үз фикерләрен әйтеп бәхәскә керде. Бөтенләй каршы килүчеләр тавышы да ишетелде. Кичәнең председателе карандашы белән өстәлдәге гөл чүлмәгенә шакый-шакый залны тәртипкә чакырды. Сез бит минем сөйләп бетергәнне көтмисез, диде Зарифулла агай зал тынгач. Ни әйтәсемне белеп җиткермәдегез бит әле. Менә тыңлагыз сүземнең ахырын алайса. Нигә мин моны әйттем? Чөнки Мадрид эшкә дигәндә бик ипле егет. Башкаларны да ярта ала. Колхоз эшендә үз артыңнан ярта белү бик кирәк ул. Әйе, Мадридка бригада бирергә кирәк. Әйе, өйрәнсен кеше. Җамалый да без дә колхозыбыз кебек гел бер урында тормыйбыз ла. Картлыкка таба тәгәрибез. Әйе, шулай икән менә алмаш турында кайгыртырга вакыт. Мин сүземне бетерәм. Мине борчыган вопрос шул иде, җәмәгать. Зал кул чапты. Залдагыларга сәхнәдәгеләр кушылды. Кичә бердән эшлекле төс алып җанланып китте. Зарифулла агай сүзләрендә һәркем моңарчы борчып килгән уйларына җавап ишеткән төсле сизде үзен. Карт колхозчының кайгысы башкалар күңеленә дә үтеп, уртак яңгыраш тапты.
Хәзер инде сорау бирүчеләр көттереп тормады. Әле теге башта, әле бу очта кул күтәрүчеләр күренде. Алар алдынгы эш тәҗрибәләрен, фән казанышларын колхозда җитәрлек кулланмауны, колхозның моңа кадәр агрономсыз эшләвен ачынып тәнкыйтьләделәр. Авыл күлен чистарту, спорт командасы төзү, яңа авыл мунчасы салу, кибетнең эшен яхшырту, Рифгатьнең авылдан ни өчен китү сәбәпләре турында да сүз булды. Берәү хәтта коммунизм кайсы елдарак башланыр икән дип тә сорады. Аңа төзелеп килә инде, әгәр тырышып эшләсәң, тиз төзеп бетерербез дип җавап бирделәр. Тик бер кеше, 7нче рәтнең аргы кырыенда стенага сөялебрәк утырган кеше, үзенең тынгылык бирмичә гел үссә, кичәя барган соравына җавап таба алмыйча интегеп утырды. Ул да аны шулай якын итеп күңеле түрендә йөртәм икән. Сөяме дип уйларга базмый ул. Андый уйның буш хыял икәнен яхшы аңлый. Сөяме түгел, дус күрәме? Менә шундый сорауга җавап ишетәсе килде аның. Ул белә, чын дуслыкның күп нәрсәне аңлатуын яхшы белә ул. Шәһәрнең югары белемле врач кызы авылның 10 класс тәмамлаган шофер егетен якын итә алырмы? Кем җавап бирер икән моңа? Гарифулла күңелендә әнә шундый сорау дулады. Егетнең үзенә бу сорау бик җитди, алай гына да түгел. Бик изге, бар нәрсәдән якын һәм берничек тә җавапсыз калдырырга ярамый торган сорау булып күренде. Бу сорауга дип хыялланып утырды ул. Җавабын да шушы сорау һәм җаваплар кичәсендә ишетәсе иде. Шәрәфнең хаты Әминәгә ошамады. Ул аны кичә бетеп кайтырга чыкканда тагы бер исенә төшерде. Һәм юл буе шуны уйлап барды. Алар Әминә, Фәния, Гарифулла, Мадрид бер якка кайттылар. Бу кайтуда Әминә янында әдәп саклап, һәм әдәп саклауны шулай авызына су капкан кешедәй сөйләшмәү дип тын гына барган Гарифулла йөрәгендәге давыл тавышын ишетмәсә дә, әмма Фәния белән Мадрид арасындагы чырмавык төсле үрелә башлаган нечкә хисләрне сизде. Яшьлек, нинди гүзәл син. Язгы таңдай якты да, даладай киң дә, баладай гамьсез дә син. Кичәдән кайтып урынына яткач та, Әминә тагы бер кат уйлары аша Шәрәфнең җавап хатын укый башлады. Әминә, мин синең хатыңны начар спектакльләрдә сөйләнгән монологның язма варианты дияр идем. Мин моның өчен сине гаепләргә җыенмыйм. Чөнки мин синең хәлеңне аңлыйм. Син хәзер, без медиклар теле белән әйтсәк, состояние психического шока. Әйе, син анда үз уйларың астында ялгызың күмелеп калгансың. Сиңа аларны кемгә булса да сөйләргә кирәк. Ләкин үзең беләсең. Андый югары материя турындагы фикерләрне кемләкте шуңа сөйләп булмый. Интеллект среда кирәк. Әлбәттә, сиңа бик ошаган Ташлытауда әйбәт кешеләр яшәүе дә мөмкин. Мин моны шик астына аласым килми. Мәсәлән, син яшәгән өйнең күршесендә бик әйбәт сыер савучы кыз, я булмаса дуңгыз үстерүче новатор, или бер тавыктан 500 күкәй салдыручы кошчы апа һәм башкаларның яшәүенә мин ышанам. Менә син әгәр миңа язган хатыңны аларга уксаң, әлбәттә инде алар минем кебек хатыңны начар спектакльгә тиңләп, квалификацияле рецензия бирә алмаслар. Сине реаль тормыштан ерак торган хыял фәрештәсе итеп караячаклар. Мин моңа больше чем уверен. Ләкин аларның тормыш кайгылары, ферма каралтылары, колхоз басулары, авыр хезмәттән биртелеп кайтып егыла торган тәбәнәк түшәмле, токмаш исе аңкыган өй. Кайчандыр әдәбиятта андый өйләр, бигрәк тә аларның мич башы, кызыктырырлык итеп экзотик буяуларда тасвирлана торган иде. Нынче Маяковский әйтмешли, дела иначе. Космоска юл сузу һәм атом гасыры башланган көннәрдә, то есть электр мичләр дәверендә, мич башы җылысы белән берәүне дә не удивиш. Әминәнең күзләреннән йокы качкан. Йөрәгендә ниндидер авыр төер.
Шәрәф язганмы бу хатны? Ут кабызып хат иясенең имзасын карардай була ул. Аннары барысы да бутала. Ачуы да, үпкәләү рәнҗүе дә, барысы бергә бутала торган яңа хис, гарләнү хисе туа Әминәдә. Елларга җитеп гарләнә. Шәрәфне бер дә булай булыр дип уйламаган иде ул. Ул бит аны якын итеп, дуслыгына ышанып килде. Дус дуска шундый хат яза аламы? Бәлки яза ала да торгандыр. Шулай тынсыз гына уйлый, Әминә шактый азапланып ятты. Кышкы төн озын, ялгыз бүлмәдә бик тә озын икән ул. Кышкы төн. Әминәнең уйлары да кышкы төндә озын. Ул бит Шәрәфкә үзенең иң саф хисләрен, иң зур шатлыгын, беренче хезмәт көне шатлыгын язып уртаклашырга теләгән иде. Нәрсә килеп чыкты? Начар спектакльләрдә сөйләнгән монологның язма варианты. Нәрсә бу? Ничек аңларга моны? Гел бер уй, әлеге шул бер уй башыннан чыкмый аның. Шәрәф язганмы бу хатны? Әминә үзен газаплаган бу сораудан ничек котылырга белми. Һәм шулай газаплана торгач, җавап тапкандай була. Әйтерсең лә күзе ачыла. Юк, күзе генә дә түгел. Бүлмәдәге караңгылык ачылып киткәндәй була. Һәм шунда Шәрәфне күрә кебек ул. Әйе, Шәрәфне күрә. Һәм моңарчы күрмәгән кебек итеп күрә. Рентгенолог Шәрәф рентген нурлары ярдәмендә кешеләрне эчтән яктыртып начар шешне таба алган кебек, Әминә дә Шәрәфнең җавап хатында аның күңелендәге рухи шешне күрә. Башкалар күрми. Әминә күрә. Чөнки Әминә Шәрәфнең күңеленә үтеп керә алган иң якын кеше. Башкалар күрми. Бу бер кадәр тынычландыра кызны. Башкаларның белмәве ярсуын баса Әминәнең. Ярый әле ул үзе вакытында белеп алды. Әгәр белмәгән булса, Әминә тапшырылмаган хатлардагы Галияне, мәхәббәт Дон Жуаны Искәндәргә алданган Галияне хәтерли. Галия дә бит Әминә кебек медицина вузын тәмамлый. Һәм Әминә кебек бер егетне якын итә. Сия дип уйлыйсы килми Әминәнең. Аннары нәкъ Галия кебек авылга эшкә китә. Галия дәрескә, Әминә Ташлытауга. Юк, бераз ялгыша икән Әминә. Нәкъ Галия кебек дип уйлап ялгыша икән. Түгел шул. Әминә Галиядән бик күпкә бәхетле бүген. Дөрес, Галиягә дә бәхет килә. Соңга калып булса да килә. Ләкин Әминә үз язмышының Галиянекедәй була язып та була алмыйча калуы белән мең тапкыр бәхетле бүген. Шул турыда уйлый Әминә. Әйе, моны бары тик бер Әминә генә белә. Әминәдән башка берәү дә белми. Ярый әле белми. Әминә сөенә. Башкалар белмәвен уйлап куана. Башкалар белсә, оят булыр иде Әминәгә. Ялгышып та, үз ялгышыңны үзең генә белеп бүтәннәр белмәсә, берни түгел икән. Шулаймы соң? Берни түгелме? Ни өчен әле бу уенда төртелде Әминә? Башкалар белмәсен. Димәк, син үзең бәхетсез булмасаң, шунысы җиткән. Башкалар? Башкаларда кемнең ни эше бар? Әгәр шулай икән, Шәрәф ишеләр күршең булып тыныч кына яши бирсеннәрме? Тормышның синең өлешкә туры килгән бәхетле сукмагы сине зур юлга чыгарып җибәргән икән. Җиткән сиңа, шулаймы? Башкалар? Синең кебек мәхәббәт таңын беренчеләп каршылаучы дус кызларың. Син бит замандашларыңның сәламәт, бәхетле булулары өчен совет врачы исемен алган кеше. Әгәр бу шулай икән, замандашларыңның бәхетле булулары бары тик физик сәламәтлекләренә генә бәйләнгән дип уйлый алмыйсың син. Барыннан элек аларның рухи сәламәт булулары кирәк. Рухи сәламәтлек.
Әле син үзең бер көн генә без совет врачлары кешеләрнең каннарында гына түгел, аңнарындагы микроблар белән дә көрәшергә тиеш дигән фикерне куәтләгән идең. Шулай икән, әйдә, үстер шул фикереңне. Оят була дип, үзеңне генә кайгыртып читтә посып калма. Менә шуны, синең читтә посып калуыңны белеп алсалар, оят булыр. Шундый ояттан саклан син. Әминәнең уйлары агыла. Кызның күңеле тыныч түгел. Тынгысыз күңел тагын уйлануларга чума. Тәрәзәләр төнге караңгылыкка баткан. Җил купкан. Буш урамда тузынып исүе, морҗада улавы ишетелә аның. Бүлмә тынлыгын куертып, тик-таклап йөргән сәгатьнең тырылдап чылбыр бавы төшеп куя. Бар җир, бөтен кеше йокыда. Әминәнең күзенә генә йокы керми. Кеше кай ягы белән матур. Иртә белән ферма якларына әйләнеп кайтырга дип пальтосын киеп, мамык шәлен бәйләп урамга чыгуына, Әминәнең башында әнә шундый сораулы уй туды. Кеше кай ягы белән матур. Каян килеп туды әле мондый сорау? Бу турыда уйламый да иде бит ул. Бөтенләй башка нәрсә турында. Пункттагы хәзерге вакытлыча үзе яшәгән бүлмәне аптека бүлекчәсе ясап булмасмы дип уйлап чыкты бит әле ул. Шулай эшләгәндә кешесен дә тапты Әминә. Бик кулай, менә дигән кеше. Фикерләре нәкъ шул менә дигән кешегә килеп җиткәндә, әлеге сораулы уй кулай кешене башыннан кысрыклап чыгарды да, үзе аның урынын алды. Кеше кай ягы белән матур. Авыл урамы. Тын да, иркен дә. Төнлә явы бызган беренче кардан яктырып киткән авыл өсте аеруча ямьле бу иртәнге сәгатьтә. Әминә медпункт капкасыннан сукмак сала фермага таба китте. Башындагы уйы да калышмаска теләп ияреп барды. Кеше кай ягы белән матур. Ничаклы көтелмәгән булмасын, Әминә өчен мондый сорау ят түгел иде. Хәтта аңарда бу сорауга җавабы да бар. Ул җавап аның ошаткан фикерләр, ишеткән канатлы сүзләр исемле дәфтәренә теркәп тә куелган. Ул җавап бөек рус язучысы Антон Павлович Чехов билгеләмәсе. Кешенең бар җире дә, йөзе дә, киеме дә, җаны да, фикерләре дә матур булырга тиеш. Дөрес, Әминә бу сүзләрне язучының әсәреннән күчереп алмады. Ул елларда Әминә Чеховның ул әсәре белән таныш түгел иде әле. Әминә бу сүзләрне Зоя Космодемьянскаяның көндәлек язмаларыннан күчереп алды. Аннары инде бик ошаткан бу сүзләр Әминәне язучының Ваня абый пьесасына алып килде. Һәм Әминә мондый тирән мәгънәле сүзләрнең иясе доктор булуында күргәч, чын-чыннан дәртләнде. Язучы һәм доктор Чехов иҗат иткән Астровның әдәби образы якты бер идеал булып күренде Әминәгә. Шәрәф тә Әминәгә шулайрак, йөзе дә, киеме дә, фикерләре дә матур булып, кайсы ягы беләндер доктор Астровка охшый төшкән берәү булып күренгән иде. Әнә кайлардан бормалап килеп кергән икән әлеге сорау Әминәнең башына. Исәнмесез, доктор? Әллә танымаска булдыгызмы? Әминә уянып киткәндәй башын калкытты. Урам аркылы чыгып килүче Зәмзәмия икән. Исәнмесез? Зәмзәмиянең башлап исәнләшүе ошады Әминәгә. Күңелен күтәреп җибәрде. Янына килеп туктагач, Әминә бу усал хатынның күзләрендә яшерен бер ачу катыш ризасызлык чагылуында күрде. Безнең Хәбиб Рахманны нишләтергә булдыгыз соң? Шулай үтмәс товар булып калыр микәнни? Зәмзәмия тынгылык бирмәгән бу кайгысын бер дә тартынмыйча, нәкъ үзе уйлаганча итеп әйтте. Бу шул кадәр ихлас күңелдән әйтелде, хәтта Әминә үзе дә бер мәл сүзсез торды. Ни өчен алай дисез? Каян алдыгыз әле андый ямьсез сүзне? Үтмәс товар. Мин бер дә алай уйламыйдыр идем әле, диде Әминә борчылып. Зәмзәмия Әминәнең борчылып әйтүен сизде.
Бу бер кадәр аның кайгысын җиңеләйтә төште. Әле үзем дә бүген Хәбиб иптәш белән сөйләшермен дигән идем. Бер бик файдалы эш килеп чыкты әле, диде Әминә. Зәмзәмия ничаклы усал, көнче, дуамал булса да, кайбер хатыннар төсле әдәп дигәнен онытып, чамасыз дуамаллана торган явыз түгел иде. Ул Әминәне өенә чакырды. Әйдәгез, өйдә ул. Берәр чынаяк чәй дә эчәрсез. Эчмәсәгез, өебезне күреп чыгарсыз. Әминә бу көнче хатын белән якынлашу өчен мондый җай чыгуына риза булып, Зәмзәмиягә иярде. Менә, кунак алып килдем, диде Зәмзәмия Хәбибкә. Хатынының холкы бер карасаң көзге төндәй, бер карасаң кояшлы көндәй тиз үзгәрә алуына күнегеп беткән Хәбиб мондый көтелмәгән кунакка гаҗәпләнмәде. Өй ичедә кунак килеп керә калгандай бит кызарлык түгел иде. Урын түшәк җыелган, бүлмәнең һавасы алыштырылган, бар җир ялт иткән. Бу пөхтәлекне Әминә керә-керүенә күреп алды. Керүе булды, яңадан баягы уена кайтып, үзенең ялгышмавына ышанды. Чәй алдында Әминә Хәбибкә шул эш турында сөйләде. Сез фармацевт бит. Үзебездә аптека бүлекчәсе ачсак, бик катлаулы рецептлар булганда район аптекасына җибәрербез. Калганын үзебездә, үз көчебез белән хәзерләрбез. Эшләп карыйк әле башта. Мондый яңа тәкъдимгә Хәбиб Рахман бераз вакыт җавап бирә алмыйча торды. Минем урынга эшләрбез әле бергәләп. Менә Зәмзәмияне дә эшкә тартырбыз. Санитарка була алмас идемени? Ирәнер? Ирәтерсең? Эш ирәтә ул. Аннары курсларга җибәреп алырбыз. Күр дә тор. Менә дигән сестра булыр әле. Шулай үсә бит кеше. Ул курслардан кайткач, сезгә дә укуыгызны төгәлләү турында уйлап карарга ярар. Зәмзәмия бер кызарды, бер агарды. Бер сөенде, бер көенде. Күзләренә яшь бәреп чыгарлык булды аның. Доктор җаным, бигрәк ак ниятле икәнсең. Хәзер инде Зәмзәмия Әминәне ничек кенә хөрмәтләргә, ничек кенә кунак итәргә белми иде. Әминә озак утырмады. Бу семья белән булай үзләшеп китүенә үзе дә баладай сөенә-сөенә башка вакытта килергә ышандырып чыгып китте. Кеше кай ягы белән матур. Зәмзәмия белән очрашудан üzелеп калган бу сорау, әйтерсең, Әминәнең чыгуын көтеп торган. Кызның күз алдыннан бер-бер артлы таныш белешләре үтә. Тик бер генә кеше бик тиз генә үтеп китә алмыйча басып тора аның күз алдында. Җаны да, фикерләре дә матур булган кеше шундый хат яза аламы? Бу сорауны кичәге сорау һәм җаваплар кичәсендә катнашучылар алдына куясы калган. Фермага килеп җиткәндә Әминәгә Мадрид очрады. Егет тыпырдап уйнаклап юырткан атлы чана да килә иде. Әйдәгез, доктор, кыш каршыларга. Кала таксиларыннан әйбәтрәк безнең ферма атлары. Башка вакытта. Тик онытасы булма. Районга барышым әле. Райкомолга да кирип чыгасы бар. Йомышыгыз төштемени? Комсомоллар бригадасын оештыру турында сөйләшеп карамакчы булам. Мадрид. Безнең чираттагы җыелыш кайчан була? Теге атнага дип торабыз. Докладчы да сорап кайтам. Әллә үземә сөйләргә инде. Чынлапмы? Сөйли алмам дисеңме? Нишләп әйтим икән? Темаң? Кешенең матурлыгы турында. Кит инде. Шәп тә була. Мәхәббәт белән матурлык турында доклад сорап яшьләр йөдәтеп бетерде прәме. Ул чагында җыелыш димибез аны. Яшьләр кичәсе итеп хәзерлибез. Буламы? Була. Шәп тә була, диде Мадрид. Һәм мондый шәп эшне тизрәк райкомолга алып барып җиткерергә ашыккан төсле дилбегәләрен какты. Малкай! Шәрәф Әминәнең икенче хатын көтте. Бер атна көтте ул, 2 атна көтте. Аннары инде үпкәләттем, күрәсең, язмый торгандыр дип өметен үзгәндә, Әминәдән хат килде. Моны аңа ишекне ачып керүгә әнисе әйтте. Шәрәф әнисенең хатны икенче бүлмәдән китереп биргәнен дә көтмичә,
артыннан иярде һәм кулыннан тартып алгандай итеп алды. Икенче хат беренче кебек озын булып чыкмады. Аннары беренчедәгедәй дуслык җылысы да сизелми. Киресенчә, һәр юлыннан ниндидер хәтер калу күренеп тора. Мин сезгә, башта сиңа дип язылган булса да, аны сызып сезгә дип куйган. Үземнең хезмәт белән яулаган беренче шатлыгымны язган идем бит, Шәрәф. Үземчә инде сезнең белән шатлыгымны уртаклашырга теләгән идем. Ә сез минем якты уйларымны аңлый алмагансыз. Аңлый алмыйча гына калсагыз бер хәл иде. Шуның өстенә тагы начар спектакльдәге монологтан башка тиңләрлек әйбер тапмыйча, мыскыллап көлгәнсез дә. Дөресен әйтим, Шәрәф. Бу мине бик рәнҗетте. Кул ярасы бетә, тел ярасы бетми диләр бит әле. Шуңа күрә дә мин башта сиңа... Шәрәф күзләренә ышанмыйча тагын бер кат укыды. Әйе, сиңа дигән. Хат язмадым. Язасым килмәде. Аннары тагы хезмәткә күмелеп киттем. Ә хезмәт кайгыларны оныттыра икән ул. Менә бүген бу хатымны язам. Чөнки минем сине мин белгән Шәрәф итеп күрәсем килә. Башкача берничек тә. Хат укылып беткәч, өй эчендә бер кадәр вакыт тынлык булып торды. Шәрәфнең көндез ашарга кайткан сәгате иде бу. Әнисе Бәдигать үти, улы хат укыган арада өстәл әзерләде. Кулы савыт-сабада булса да, күзе гел хат укучы улында. Әминәдән озак вакыт хат килми тору аның үзендә борчы иде. Шәрәф хатны кесәсенә тыкты. Аннары өстеннән салды. Барып кулларын юды. Өстәл катына чәйгә утырды. Башка көннәрдәгечә түгел шул. Әнә ничек турсайган. Хәрәкәтләре дә тыныч түгел. Стаканындагы шикәрен ачу иткән төсле кашыгы белән төеп-төеп изә. Бәдигать үти Шәрәф үзе беренче булып сүз башлар дип көтте. Ләкин озак көтәргә түземлеге җитмәде. Нәрсә яза Әминә? Шәрәф җавап бирмәде. Стаканын кулына алып, өрә-өрә чәен эчкән булды. Аннары вазадагы печеньеларга сузылды. Һәм шул арада әйтеп салды. Яза. Эше турында. Әйбәт димесең эше? Әйбәттер. Үзе язмыймы ни? Анысын язмаган. Нәрсә язган соң? Әйтәм ич инде. Тегеләй дә кәефе кырылган Шәрәф теләр-теләмәс кенә җавап бирде. Бәдигать үти мондый җавапны шатып бетермәде. Тик ул Шәрәфнең күкерт төсле тиз кабынучан холкын белгәнгә сабырлык саклады. Күңелсез күренүеңә генә әйтүем. Берәр сүз әйтешеп, үпкәләшмәгәнсездер бит. Тел ярасы хәтәр ул. Шәрәф ялт әнисенә карады. Син әни Әминәнең хатын укыган кеше төсле сөйләшәсең. Укымасам да күреп торам, диде әни кеше. Аннары улын тынычландырырга теләп киңәш әйтте. Син, Шәрәф, күңелеңдәгене миннән яшермә. Без иң якын кешеләр бит. Шулай, дөрес әйтәсең, әнкәй. Яшерәм микән? Яшерерлек бер нәрсә дә юк. Үпкәләгән бераз. Ә миңа үпкәләргә аның моральный хакы бармы? Мин бит аның өчен барысын да эшләдем. Барысын да. Менә дигән урын, приличный гына оклад, ә бу квартира. Шәрәф кулларын җәеп тирә-якны күрсәтте. Шуны гына аңларга кирәк иде. Аңлатып яздыңмы соң? Аңлатып яза башласаң үпкәли, ниндидер тел ярасын уйлап чыгара, рәнҗи. Әйбәт кенә, рәнҗетмичә генә яз. Мәхәббәт теле белән. Шәрәф кәефләнеп көлеп, әнисен кочаклап алды. Әни бәгърем, яратам да шул наивныйлыгыңны. Аннары ул көлүдән туктады һәм аеруча бер ышаныч белән әйтте. Мәхәббәт бит ул, әни, тел белән генә аңлатылмый. Аның яшәү өчен кирәкле материаль ягы да бар. Ничего. Аңлар әле, азрак эшләп күрсен. Шәрәф сәгатенә карады.
Миңа эшкәнкәй, мәхәббәт дискуссиясын өзәргә туры килә, диде ул. Һәм өстенә плащын кия-кия булай дип тә өстәде. Барыбер бу мәсьәләдә без синең белән әни тиз генә бер фикергә килә алмас идек. Чөнки сез мәхәббәткә иске карашта торган кешеләр. Шәрәф чыгып китте. Һәм баскычлардан аскы катка төшеп барганда, тагы да Әминәнең хаты турында уйлады. Рәнҗегән кыз. Нигә турысын әйткәнгә рәнҗергә? Турысын әйткән туганына ярамаган диләр шул. Аннары Шәрәф Әминәне бәхилләтү турында уйлады. Моны ул шундый оста итеп, Әминә үзе дә көтмәгәнчә итеп, тагын бер тапкыр эш белән күрсәтәчәк.